Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева, исәнмесез. Бүгінгі шығарылышының төп темалары. Домофонлар хәбәр бирә. Ознакойда пилотсыз ұшу аппаратлары хыжымы турында хәбәр итүне жайладылар. Безнең инде Ознакай шәһәрендә 136 күп фатирлы йортта, һәм инде автобус бистәсендә 21 күп фатирлы йортта видеодомофонлар урнаштырылган. Күзәтүче сәзетләр быел Әлмәт районы территориясендә 475 эт ауланган. Произведен отлов бездомных животных количество 446 особей. В текущем году на данный момент произведен отлов 475. Җиңүчеләр билгеле. Телекомпания безнең рәсем бәйгесенең эшләренә бәя бирелде. Такое замечательное количество рисунков было подано на участие, и радует тот факт, что дети Нефтеграда, они на самом деле талантливые, одаренные, с воображением. Ознакойда тест режимында БПЛА хыжымы турында хәбәр итү системасын эшләтеп җибәрделәр. Әлегә система нигезендә домофоннар хәвеф турында тавыш бирәчәк һәм экранда язылып узачак. Бу турыда тулырак мәгълүмат махсус хәбәрчебез Эльмира Шарифуллина сюжетында. Внимание! Опасность атаки БПЛА. Подъездные двери открыты. Вы можете воспользоваться подъездами для укрытия. Мәгълүмат беренче чиратта һөҗүм вакытында ачык һавада булганнар өчен, якын тирәдәге кешеләр подъездга кирип ышыклана алсын өчен система ишекләрне үзе ачачак. Пилотсыз очу аппаратлары һөҗүме вакытында домофоннар аша хәбәр итү системасы Ознакайда 136 йорт, 646 подъезд панеле, 10340 фатирны кулачлый. Актүбә бистәсендә 21 йорт, 101 панель, 1681 фатирны үз эченә ала. Без инде менә бүген юбилейный 6 дворында ишек алдында менә бүген тикшереп карадык тест режимында без видеодомофоннарны. Безнең инде Ознакай шәһәрендә 136 күп фатирлы йортта, һәм инде автобус бистәсендә 21 күп фатирлы йортта видеодомофонлар урнаштырылган. Менә без бүген инде тест режимында әйткәнчә тикшереп карадык әлеге домофоннарны. Бу инде БПЛА атакасы булган очракларда инде куркынычлыгын тәэмин итү кысаларында эшләнә. Шуңа күрә инде тест режимында бүген тикшереп карадык, барысы да эшли. Шул безнең инде әйткәнчә менә 750 подъездда бүген көндә видеодомофон урнаштырылган. Акыллы домофон урнаштыру инициативасы халыкның үзләреннән чыгарга тиеш. Моның өчен алар идарәче компаниягә мөрәҗәгать итәргә, идарәче компания үз чиратында гомуми җыелыш үткәрергә тиеш. Анда детальләр һәм кирәкле документлар исемлеге турында фикер алышалар. Бу эшләр белән хезмәт күрсәтүче идарәче компания шөгыльләнә. Эльмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Яңгырларны аномаль эсселек алыштырды. Июль башыннан бирле һава температурасы 30-35 градус җылылык күрсәтә. Сәламәтлеккә зыян китермәс өчен мондый һава шартларында да үзеңне дөрес тотарга кирәк, ди табиблар. Алар белән Асу Әхмәтҗанова аралашып кайтты. Әлмәт сәламәтлек һәм медицина профилактикасы үзәгенең баш табибы Гаяз Муллахматов аномаль эссе һава торышы вакытында интенсив эш белән шөгыльләнергә ярамый дип сөйләде. Шулай ук көндезге сагат 11-дән кичке сагат 4-кә кадәр кояшта булмаска ди, чөнки бу эссе вакытның иң югары ноктасы. Хроник авыруларга, йөрәк-кан тамырлары проблемаларына, гипертониягә аеруча игътибарлы булу мөһим. Баш киеме кию, күп су эчү, җәйдә үз-үзеңне тотуның башлангыч кагыйдәләре. Ләкин алар турында тагын бер тапкыр искә төшерергә кирәк дип өстәде ул. Какие здесь признаки солнечного удара? Это появляется у человека головные боли. Кояш сугу билгеләре булып башның авыртуы, әйләнүе, аңны югалту тора. Мондый вакытта нәрсә эшләргә, ашыгыч ярдәм килгәнчә ничек беренче ярдәм күрсәтергә, кешене күләгәгә күчерергә, эчерергә, маңгайны, тәнне дымлы чүпрәк белән сөртеп чыгарырга. В сторону от солнечных лучей, куда поставить, значит, в тень, вот, дать выпить и намочить, допустим, лоб, тело, значит, мокрой тряпкой.
Гадәти булмаган эсселек вакытында балалар сусаклагычлар янында сыйыну җаен эзлиләр. Ләкин монда да сак булырга кирәк дип искәртә педиатр табиблар. Бату куркынышы, игътибарсызлык яки өлкәннәр күзәтүе булмау, аеруча кечкенә балалар өчен фаҗигале нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Шулай ук балалар кояш нурланышына сизгер һәм су янында кояшта озак булу тән януга китерә ала. Родители должны помнить о правилах безопасного поведения детей. Ата-аналар сусаклагыч янында балаларның куркынычсыз тәртибе кагыйдәләрен истә тотарга тиеш. Куркынычсызлык кагыйдәләрен искә төшерергә, балаларга куркынычсызлык чараларын үтәүнең никадәр мөһим икәнен әйтергә һәм аңлатырга кирәк. Коткару жилетларын кулланыгыз, тыелган җирдә yüзмәгез. Кругом, да, в том случае, если ребенок не умеет плавать. Ни в коем случае не заплывать далеко за буйки. Ни в коем случае не плавать там, где это запрещено. Бу тәкъдимнәрне үтәгән очракта җәй айлары куркынычсыз һәм күңелле үтә, дип таный табиблар. Алсу Ахмаджанова, Олег Павлов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Сук байетләрне тоту, аларны урнаштыру, вакцинация ясау юнәлешендәге эш калабызда дәвам итә. Кичә районда караучысыз калган этләрне планлы рәвештә чираттагы тоту узды. Әлеге процедура ничек уза һәм күзәтүчесез этләр турында кайда хәбәр итәргә икәнне безнең төшерү төркемендә белеп кайтты. Мы в первую очередь смотрим, не прошла ли эта собака до этого по нашей программе. Мәсьәлә актуаль, чөнки кешеләрне сукбай этләр тешләү һәм шуның нәтиҗәсендә төрле чирләр йоктыру, кытыру авыру килеп чыгу куркынычы зур. Узган ел Татарстан Республикасы урам этләренең кешеләргә һөҗүме рейтингында 4нче урынны алды. Статистика буенча этләр үтеп баручыларга 6400 тапкыр һөҗүм иткән. Вячеслав Парфенов калабыз урамнарында 3нче ел рәттән караучысыз калган этләр тоту белән шөгыльләнә. Стараемся в первую очередь. Беренче чиратта иң йомшак ысул белән тотарга тырышабыз. Моның өчен бездә махсус тозак бар. Аңа ризык куябыз, эт кергәч, арткы стенасын ябып куябыз. Әгәр дә мондай вариант барып чыкмаса, бу чиракта инде этне йоклата торган препаратларны кулланабыз. Используем уже препараты, которые собаку вводят в сон. Животные с чипом повторному отлову не подлежат. Чиплы хайваннар өчен кабат тоту процедурасы каралмаган. Статистикага күз салсак, 2024 елда Әлмәт районы территориясендә 446 йортсыз хайван, быел 475 эт ауланган. Произведено отлов 475. Әгәр дә сезнең йорт янында сукбай эт яши башлаган икән, аның белән үзеңне аеруча сак тотарга кирәк дип белгечләр. Ашатып торган очракта ул агрессив булмаячак дип тә ассызыклыйлар. Собака должна быть сытая. Эт тук булырга тиеш. Эт тук булган очракта ул аның янында кешеләргә куркынычсызлык тудырмый. Шуңа күрә кулыгыздан килсә, сезнең йорт тирәсендә яши башлаган этләрне ашатыгыз. Шулай ук андый этләр янында кискен хәрәкәтләр ясарга һәм нык тавышланырга ярамый. Громкого шума. Күзәтүчесез калган этләрнең кайда булуы турында 88553 31 28 47 телефоны буенча хәбәр итәргә була. Заявкада хайванны үзегез күргән урынны, аның тасвирламасын һәм билгеләрен күрсәтергә кирәк. Алсу Нуриева, Эльвира Стародубцева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 7-нче зират янындагы часовняда башланган ремонтны тәмамлауны таләп итә. Монда ремонт тышкы яктан да, бина эчендә дә сырала. Моның өчен халыктан матди ярдәм кирәк булачак, диде часовня җитәкчесе Евгений Романов. Нинди ремонт эшләре кирәклеге турында хәбәрчебез материалында. Евгений Романов Әлмәт шәһәренең 7-нче зираты янындагы часовняны төзекләндерү өчен җаваплы кеше. Ул беренче чиратта бинаны тышларга, шулай итеп аны җылытырга, су белән тәэмин итәргә икәнлеген әйтте. Чөнки хәзерге вакытта территория буйлап су юк. Шулай ук нигез буенча кимчелекләрне бетерергә кирәк. Моның белән генә эшлисе эшләр исемлеге тәмамланмый. Здесь вот нам все равно придется делать пандусы. Монда безгә сәламәтлек мөмкинлекләре шикләнгән кешеләр өчен пандуслар ясарга кирәк. Менә яңарак керү төркемен эшләдек, түбәсен ясадык. Шушы башкарылган эшләр өчен дә безгә акча түләргә кирәк. Сделали навесы, вот за которые нам тоже сейчас нужно деньги еще отдать, мы не до конца отдали. Часовняның эшкә өлешенә килгәндә, монда иганәчеләр ярдәмендә өлешчә ремонт ясалган. Часовня атрибутикасы сатып алынган. Чиркәү кибете, урындыклар, эскәмияләр. Шулай ук монда 36 яңа икона эленгән. Җитәкче сүзләре буенча, аларны бер Әлмәтле якынча 800 меңнән артык сумга сатып алган. Евгений Романовның максаты часовняны гыйбадәтханәгә әйләндерү. Добрый день. Ну не хочется, чтобы просто она простаивала, как часовня.
Хотелось, чтобы была она как храмом. Поэтому вот где окна есть, сделать... Мин бу часовняның гыйбадәтханә булуын телим. Менә монда тәрәзәләр бар. Ул кырыйда илаһи литургия узачак һәм барлык мәрхүмнәр искә алыначак. Все усопшие, здесь лежащие, и, соответственно, все усопшие, которых мы всех поминаем. Төп максат йортны җылы итү, җылы идәннәр ясау, шәмнәр кую урынын да яңартырга кирәк. Үз акчаларын иганә итәргә теләүчеләрнең барысы өчен дә исәп-хисап счеты бар. Акчаны карта номеры аша җибәрергә була. Карта номеры 2200 5304 2049 75 96. Алсу Ахмаджанова, Рамил Базартинов, Яңакыр вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында санкцияләнмәгән чүплекләргә каршы көрәш дәвам итә. Экология һәм төзекләндерү департаменты хезмәткәрләре Урсала микрорайонында шундый чүплек тапканнар. Калдыклар күләме 245 куб метр чамасы, пычранган территорияның мәйданы 100 квадрат метр. Бүген махсус техника җәлеп итеп территорияләрне җыештыру буенча актив эшләр алып барылды. Көн дәвамында җыелган чүп шар каты көн күреш калдыклары полигонына чыгарылды. Исегезгә төшерәбез, район башкарма комитеты җитәкчесе Гүзәл Хабетдинова кушу буенча санкцияләнмәгән чүплекләрне ачыклау һәм бетерү эше район территориясендә чисталык һәм тәртип тәэмин итү өчен көчәйтелде. Департамент хезмәткәрләре район территориясендә даими патрульлек итәләр һәм халыкның мөрәҗәгатьләренә оператив җавап бирәләр. Соңгы атна эчендә генә дә шәхси җирләрдә санкцияләнмәгән тагын 4 чүплек табылды. Участок хуҗаларына хокук бозуларны кыска вакыт эчендә бетерү таләбе белән күрсәтмәләр бирелгән. Белгечләр билгеләп үткәнчә, чүплекләр барлыкка килүнең төп сәбәбе яшәүчеләрнең әйләнә-тирә мөхиткә намуссыз мөнәсәбәте. Башка темаларга. Татнефть компаниясенең 75 елы уңайыннан Луч телекомпаниясе Краски нефтяных горизонтов проектын тәкъдим итте. Бәйге кысаларында җәйге лагерьларда ял итүче балалар үзләренең рәсемнәрен ясадылар. Медиа проектка Солнечные, Вишневая поляна һәм Березка лагерьларында тәрбияләнүчеләр кушылды. Тапшырылган рәсемнәрдән иң яхшы эшләр сайлап алынды. Сегодня у нас с вами конкурс, посвященный 75-летию Татнефти. Конкурс называется «Краски нефтяных горизонтов». 7 яшьтән алып 9 яшькә кадәрге балалар нефть индустриясе дөньясын кәгазьдә сурәтләп, үз сәләтләрен күрсәттеләр. Коллеги, у нас такое замечательное количество рисунков было подано на участие. И радует тот факт, что дети Нефтеграда, они на самом деле талантливые, одаренные, с воображением. Яшь рәссамнар гаҗәеп фантазия һәм талантларын ачып оригиналь эшләрен тәкъдим иттеләр. Балаларга үз рәсемнәрендә нефть тематикасын чагылдыру бирими бирелгән иде. Для нас Татнефть – это, можно сказать, все. И для нашего города, и для нашего региона, для нашей республики. А что это такое? Это рабочие места, это благоустройство наших городов, это новостройки, возможности приобрести жилье. Согласны со мной, да? Это обучение и повышение квалификации работников. Бәйгедә катнашучылар үзләренең рәсемнәрендә барысына да таныш булган нефть качалкаларын, Татнефть бинасын сурәтләгәннәр. Әмма кайберәүләр яшь булуларына карамастан тирән һәм мөһим темага, компаниянең экологик инициативаларына үтеп керә алулары аеруча кызыклы. И вот она показывает, что Татнефть сажает деревья, которые выделяют нам кислород. Татнефть занимается сортировкой мусора. Татнефть охраняет редких животных. Татнефть охраняет редкие растения. Татнефть очищает водоемы от мусора. Молодец, девочка, молодец. Проект үзенә мөһим максатларын алган. Буыннар алмашынуын саклап калу, балалар ялы традицияләренең кыйммәтен ассызыклау, кайчандыр бу лагерьларда ял иткән кешеләрнең тарихларын сөйләү. У меня папа работал в НГДУ Елховнефть, и мы с братом ежегодно ездили в Солнечные. И я с такой теплотой вспоминаю свой отдых. Я вот помню, как выглядит моя вожатая, но я не помню, как ее зовут. Я даже не знала, что я умею хорошо бегать. Я не знала, что я умею танцевать красиво. Она в себе таланты раскрывала, да, получается? То есть, не только во мне, помогала вам. Но я это в себе нашла.
Алда иң кызыгы тамашачылар симпатиясе призына ия булучыны сайлау. 15 һәм 16 июльдә тамашачылар безнең социаль челтәрләрдә ошаган рәсем өчен үз тавышларын бирә алачак. Яшь рәссамнар арасыннан җиңүчеләрне сайлауга үз өлешегезне кертегез. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегездә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгінге шулар иде. Милләй Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова. Сезнең белән саулашабыз. Исән сау булыгыз.